ижад бәйрәме белән. Менә шушындай зур матур бәйрәм буласын ишеткәч, ерак араларны якын итеп, чынлап та, кыш өстеннән килеп җиттем. Мин инде 3нче көн шушы бәйрәмне көтәм Чаллыда. Берсен генә әйткәндә, Алабугага башта килгән идек. Һәм менә Алабугадан инде шулай туры китәргә тырыштык. Сезне хөрмәт итеп, чөнки белән бу фестиваль тылсымлы каләм дип атала. Ә безнең татарның мин мәкальләрен бик яратам безнең халыкның. Аның бөтен акылы мәкальләрендә. Ә безнең халык ничек ди? Каләм тоткан хур булмас ди. Димәк, сезнең кулларыгызда каләм икән, берегез дә бер кайчан да хур булмаячаксыз. Ул шагыйрь дә бөтен кеше булып бетмәскә мөмкин, ләкин күңелендә шушы шигырь утын сау йөрткән кеше, ул инде дөньяны яклаучы дөресен әйткәндә. Һөнәр шагыйрь дә булмаска мөмкин, табиб булырга мөмкин. Нинди генә өлкәдә эшләсә дә, әйткәнемчә, ул дөньяны җылытучы, яктыртучы. Менә шушыны белгәнгә күрә, сезне котларга дип килдем мин. Микрофон сызда ишетелә, бик әйбәт, әйбәт. Рәхмәт, Йолдыз апа. Форсаттан файдаланып, сезнең белән кечкенә генә әңгәмә корып алсак, сез ризамы? Риза? Иҗатыгызны балалар шигърияте белән бәйләүнең сәбәбе нидә? Иҗатымны балалар шигърияте белән бәйләүнең сәбәбе яшь минеңчә Сабантуй.